Siz yangiliklar шығарылышын qaraysiz. Studiyada Alina Valiyeva, исәнмесез? Шелуда электр самокатлары bir атнада тоткарланмады. Ике тәгәрмәчле транспорт хоя һәм ни өчен юкка чыкты. Тукай районы хастаханәсе пациентлары тизрәк савуга, моның сире нидә? Bir atnada эшләргә өлгермәделәр. Прокатка бирү пунктларынан электр самокатларын җыеп чыктылар. Исегезгә төшерәбез, алар шәһәр урамнарында узган атнада гына пәйда булган иде. Электр самокатлары кемгә кымаучалаган һәм ни өчен тулырак киләсе материалда. Электр самокатлары шәһәр буйлап йөрү өчен уңайлы заманча транспортны арендага алу өчен махсус кушымта аша QR-кодны сканер аша үткәрергә кирәк. Мондый система ярдәмендә хәзер илнең күп кенә шәһәрләрендә йөриләр. 28 апрельдән аны чаллыга да керттеләр. Компания шәһәр урамнарында 500 электр самокаты урнаштырып чыкты. Әмма шәһәр башкарма комитеты җитәкчелеге ризалыгы алынмаган. 90 электросамокатов вывезены из незаконно установленных пунктов проката, так как владелец незаконно разместил их. Электросамокаты перемещены в специализированное место для хранения. Данные действия проведены в связи с тем, что оператор не оформил должным образом необходимые документы. Шәһәр башкарма комитеты җитәкчелеге белдерүенчә, электр самокатларын прокатка бирүче компаниягә транспортны алып китү, күчерү һәм саклау белән бәйле чыгымнар өчен түләргә туры киләчәк. Махсус кушымтада самокатлар кышкы каникулда һава торышы үзгәрү белән янә үз урыннарында булачак дип чыга. Прокатка бирүче компания бу проблеманы ничек хәл итәр, билгесез. Без компания җитәкчелегенә хат юлладык. Хәзер җавап көтәбез. Лилия Хәбибҗанова, Руслан Бикмөхәммәтов, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезнең дә борчып торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номерым тәүлек буена эшли. Хәбәрләрегезне WhatsApp аша да юллый аласыз. Фото һәм видеоларыгызны 839 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Шәһәрдә Россия Эчке эшләр министрлыгының Чаллы полиция башлыгы урынбасары Данис Садыковны соңгы юлга озаттылар. Офицерның гомере 4 майда Чаллы-Казан юлында юл транспорт һәлакәтендә өзелде. Әлеге фаҗига М7 юлының 916 километрында Балык Бистәсе районының Алан һәм Таулар авыллары арасында була. Хушлашу мәрәсименә мәрхүмнең туганнары һәм якыннары, хезмәттәшләре, җитәкчеләр һәм аны белгән кешеләр җыелды. Данис Илһамович соңгы көненә кадәр яраткан шәһәренә республикасына тугры булып калды. Полицияга хезмәткә ул 1986 елда килә һәм һәр вакыт җаваплы вазифаларны били. Ул үз һөнәренә, хезмәтенә, антына тугры кала, кул астында эшләүчеләргә, гомумән барча кешегә ачык була. Шулай булып истә калачакта. Полициядә ул 35 ел хезмәт итте. Сегодня мы продолжаем путь нашего дорогого друга, боевого брата, товарища, самого настоящего патриота своего города, одного из значимых и ярких представителей, наверное, Челнинского гарнизонного управления внутренних дел и Министерства внутренних дел нашей республики, полковника Садыкова Даниса Ильяновича. Я вот хочу пожелать нынешним полицейским, молодым, возможно, постарше уже, постарше они как бы знают это все, чтобы они все вот это вот, его мудрость переняли. Тоғызынчы май алдынан шәһәрдә Бөек Ватан сугышы ветераннарын котлау дәвам итә. Аларга Чаллының ире оешмалары да кушылды. Шулай итеп, КАМАЗ лизинг предприятиесе вәкилләре сугыш геройларын, тыл һәм КАМАЗ ветераннарын якынлашып килүче бәйрәм белән котладылар һәм җиңү өчен рәхмәт белдерделәр. Спасибо вам за то, что вы нам создали долгое, мирное вот это время. Ирле хатынлы Лазаревлар Бөек Ватан сугышы ветераннары 1941 елда аларга 10 һәм 11 яшь була. Сугыш башланганда алар колхозда эшли башлый. Ветераннар сугыш мизгелләрен искә алырга бик яратмыйлар, чөнки күз яшьләрсез булмый. От Чисполя до Сталинграда. Туда продукты, там, ну, в общем, и что там, если секретный был, тоже отправляли. Вот мне тоже один раз пришлось 7 проехать. Бомбили сверху. Айгыртучан йөрәк проект акцияларында КАМАЗ лизинг предприятиесе вәкилләре ел сайын Лазаревлар гаиләсенә барып, аларны җиңү көне белән котлыйлар. Башта проект бер тапкыр үткәрелә торган акция буларак планлаштырылган булса, соңрак аны даими итәргә дигән карар кабул ителә. День Победы
В целом, это один из самых важных, значимых событий для России. Поэтому в этот день мы накануне 9 мая стараемся создать для наших ветеранов такое мероприятие, посещать, разговаривать с ними, общаться. Уешма патронажында барлыгы 35 сугыш ветераны, КАМАЗ һәм тыл хезмәтчәннәре тора. Алар янына килеп предприятие хезмәткәрләре азык-төлек җыелмалары тапшыра, рәхмәт сүзләрен җиткерә һәм бүләкләр бирәләр. Лилия Гатиналин, Арсултанов, Яңалыклар. Шулай ук 9 май беркемне дә читләп үтмәй 7 миләшкәй балалар бакчасы нәниләре дә Бөек Ватан сугышы ветераннарының, тыл хезмәтчәннәренең өйләренә барып кутладылар. Балалар өчен бу тарих белән танышу, геройлар өчен очрашу шатлыгы. Бәйрәм белән котлыйбыз алар өчен. Җырлар, шигырьләр, бүләкләр әзерлибез. Без аларга бик рәхмәтле. Без ускалар без белән төзибез гүзәл тормыш, без тыныч ил төзүчеләр, кирәкми безгә сугыш. Тукай районы хастаханәсе пациентлары тизрәк савуга һәм бүтән сер дуга укуда ди табиблар. 25 елдан артык район үзәк хастаханәсендә гыйбадәт бүлмәсе эшли. Аны Тукай районы хастаханәсенең беренче баш табибы Зиннур Закиров оештыра. Ул вакытларда сәламәтлек саклау министрлыгы хәтта тәнкыйтьләп тә чыга, әмма атказанган табиб бирешми, барыбер үз теләгенә ирешә. 11 лет строилась больница, очень тяжело, с такими трудами становилась. Зиннур Закиров Тукай районы үзәк хастаханәсенең беренче баш табибы. Аның җитәкчелегендә яңа хастаханә бинасы төзелә. Инде шул вакытта ук намаз уку бүлмәсен ясау максатын куя. Фән белгече булуына карамастан диннең көченә нык ышана ул. Намаз кылу, Раббыбызга табыну, ул иң эчкәрсезе менә шушы кешене авырткан чагында, дәваханәләрдә. Вот. И даже чиркәү мәчетләргә караганда да ул эчкәрсезрәк. Гыйбадәт бүлмәсе 25 елдан артык эшли. Диварда Коръән сүрәләре, киштәдә дини китаплар. Мондагы мөхит күңелне тынычландыра. Әлеге бүлмәдә меңләгән кеше намаз укырга өлгергән. Шунысы игътибарга лаек, пациентларның күбесе тизрәк савыга иде ди табиблар. Я сам это вижу, когда больные лечатся и у них имеется вера, они быстрее выходят, у них и процент положительного эффекта, и время нахождения в стационаре меньше бывает, и они лучше переносят физическую боль. Гыйбадәтханәдә хастаханә хезмәткәрләре дә намаз укый. Бу исә пациентлар һәм табиблар арасында тагын да ышанычлырак мөнәсәбәтләр булдыруга ярдәм итә. Әдәм баласы бит ул дин белән генә үзенә тынычлык, үзенә бәхет таба. Бер Аллаһ Тәгалә кулында безнең бәхетебез дә, гыйлемебез дә, бүтән барлыгыбыз да. Шуңа күрә мондый мәчетнең булуы мин уйлыйм инде табиблар өчен дә, монда эшләүче башка персонал өчен дә һәм авырулар өчен дә бик мөһим дип. Әлеге гыйбадәт бүлмәсе республикада беренчеләрдән. Аны булдырганда Зиннур Закировка күп кенә тәнкыйть сүзләре ишетергә туры килә. Әмма ул бирешми. Аңа тормыш иптәше Тәнзилә апа акыллы киңәшләре белән алга барырга көч биреп тора. Менә бу мәчет бүлмәсен ачкан вакытта Тәнзилә Гыйльмулловнаның бик күп өлешләре керде. Ул бик нык теләде. Шушында бөтенебездәген вакытында менеп, өйлә намазын, икенде намазын укырлык булсын дип. Кызганыч, Зиннур Муртазиновичның тормыш иптәше узган ел коронавирус курбаны була. Аның гомерен табиблар саклап кала алмый. Әлеге ханым истәлегенә Тукай районы үзәк хастаханәсе гыйбадәт бүлмәсе хәзер аның исеме белән Тәнзилә мәчете дип аталачак. Лилия Хәбибҗанова, Кирилл Хәбзей, Яңалыклар. Яңалыклар программасының бүгенге чыгарылышы тәмам. Мин Алина Валиева. Сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. Аттестованная и аккредитованная лаборатория ООО «Аттестационный пункт «Надежность» проводит механические испытания, металлографический и химический анализ металла, определение марки стали. Телефон 70 76 20. Центр глазной хирургии Елабуга. Новейшее хирургическое оборудование. Операции выполняет врач высшей категории, кандидат медицинских наук, офтальмохирург с 25-летним опытом работы в ведущих клиниках Казани Алексей Расческов. Адрес Елабуга, улица Автомобилистов, 4.